Әйдәле, Акбай. Ирән син, арт аяғың берлә тор. Олма! Олма! Туп-туры тор. Әйе. Тез утыр. Менә шулай. Яхшы утыр. Не газаплыйсың былай син? Мин әле бик кечкенә. Мин туганга тик 2 айлап булыр. Я 3 кенә. Я кирәкми. Мин өйрәнмим. Минем уйныйсым килә. Шул болыннарда ятасым. Шунда аунысым килә. Ах, жүләр Макмай. Тырыш яшьләй. Зурайгач җайсыз ул. Картаеп каткач буыннар. Эш белү уңайсыз ул.